Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Bizning mat harflaridan 5-chi ham 6-chi qoidalar qoldi. Mana bugun shu darsimizda 5-chi mat lin bilan tanishirmiz. Mat lin yumshoq degan so'zni anglatadi. Yumshoq etib so'zuv. Mat lin. Endi qoida bu. Agarda ya yoki va harfi bor etik, ya va harfinagina qog'ila ham shu ya sakinda bo'lsa yoki va sakinda bo'lsa aning oldinda fathali harf kelayotgan, ikisida da fatha turaymi, bizga irikli 2, 4 yoki 6 topqir so'zirg'a. Ya'ni biz so'z olamiz endi bunda vasoyif deb ولا نوم deb yumshoqqina, jingilshagina 2, 4, 6 topqir so'zirg'a ruxsat etiladi. Bu atala bizning matlin yumshoqqina so'zuv, ham irikli so'zuv 2 dan olib 6 ga haqliginde. Hozir biz Qur'ondan da masalan Quraysh surasini qarab ketiribmiz. Mana Quraysh surasini qarasak ko'ramiz. Ya harfi sakinli, şolay bit. Aның алдында фатха тора. Biz нәрсә дидек? Я яки вау harfi sakinli була икән, аның алдында фатха килә икән, безнең матлин кагыйдәсе була. Матлин, ягъни йомшак кына 2, 4, 6 тапкыр сузырга ирекле дигән сүз. Ягъни суза алабыз. Сузу хайырлы булып тора. Мәсәлән, монда ли илафи Quraysh. Әгәр дә Сүрәнең башында беренче аяттан алдык икән безгә мәсәлән 4 тапкыр сүзне, безгә бөтен сүрәнендә шушы ахыргы җирләрен, шушы матлинне инде 4 тапкыр сүзеп чыкса хәерле. Мәсәлән, монда иля фихим рихлата шитаи вас-сайф. Я хәрефе сәкинле, аның алдында килә фатха. Димәк, нишлибез? Матлин кагыйдәсе була. Безгә инде Менә сүрә башында 4 тапкыр сүзне алды икән, 4 тапкыр инде сүзү хайырлы. Әмма кабатлыйм 2, 4, 6 тапкыр сүзү ирекле. Фәлиябуду рабб һазал бейт. Нәрсә монда безнең? Я сәкинле. Аның алдында килде нәрсә? Фатха. Шулаймы? Нәрсә дидек матлиннең кагыйдәсе? Әгәр дә я яки вау сәкинле була икән, аның алдында фатха килә икән, bizga irikli ruxsat etildi so'zlarga. Necha tapqir? 2, 4, 6. Bunda endi biz 4 deb olgan edik sura boshida o'qiganda, bunda da 4 tapqir so'zib to'xtaymiz. Hadal bayt allazi at'amahum min ju'i wa amanahum min khawf. Wa harfi sakinli. Aның алдында фатха келді. Мат лин була. Йомшак кына 2, 4 тапкыр 6 сүзү. Biz инде 4-не алган идек, шуңа күрә без 4 тапкыр хауф дип сузабыз. Хәзер безнең икенче төп, дөресрәк әйткәндә икенче түгел инде 6-нчы төп кагыйда калды. Ул да булса нәрсә? Мат лазим. Шулай бит. И соңгысы инде безнең мат хәрефләреннән инде мат лазим. Мат лазим дигән сүз мәҗбүри, фарыз дигән сүз. Ягъни мәҗбүри рәвештә без менә шушы кагыйдәдә 6 тапкыр сузырга тиешбез. Каян беләбез без аның шушы мәҗбүри икәнен? Менә карыйбыз. Әгәр дә сүздә шушы дулкынлы, дулкын билгесеннән соң тәшдидле хәреф килә икән, димәк, моны мәҗбүри рәвештә безгә 6 тапкыр сузырга кирәк. Әл-хаққа. Шушы бармаклар белән инде 6 тапкыр без санап белә алабыз. Тәшдид беренче бит, тәшдид нәрсә ул? Ягъни беренче каф хәрефе сәкинле, икенчесе фатхалы дигән сүз. Менә бу мисалда, шулай бит? Ягъни шушы дулкынлы хәреф сәкингә чоры икән, 6 тапкыр сузу мәҗбүри була. Менә монда да мисал. Дулкынлы билге чырады сәкинле сүзгә. Сәкинле хәрефкә ялгыш. Һәм сәкинле хәрефкә чырагач дулкынлы шушы билге без 6 тапкыр сузырга тиешбез икән.
Бу мәт ләзим була. Мәсәлән, ул безнең Фатиха сүрәсендә чорый. Хәзер без шуннан карыйбыз. Күп кеше хаталана, далинне сузып бетерми. Я 2 генә суза, я 4 генә суза. Бу хата. Чөнки менә карабыз, дулкын тора шулай бит. Дулкыннан соң килә тәшдид. Ягъни шушы л хәрефе беренчесе сәкенле, икенчесе кәсрәле. Без нәрсә дидек? Дулкынлы хәреф сәкенгә чорады икән. Бу безнең була мәт ләзим. Шулаймы? Шуңа күрә без моны ким дигәндә мәҗбүри рәвештә 6 тапкыр сузарга тиешбез. 6 тапкыр сузмыйбыз икән, бу безнең хатага санала. Менә монда да валя до. Шушы әлифне, шушы дулкын билгесе белән инде ясалган, шулай бит? Ул безнең чорады тәшдидле лам хәрефенә. Димәк, шушы әлифне инде без сузабыз 6 тапкыр. Валя доллин. Мәт арыз була инде. Чираклы мәт. Ни өчен? Чөнки нунны сәкенләштерәбез. Монда инде я хәрефе килә, мәт хәрефе. Без монда инде 2-4 тапкыр инде суза алабыз. Валя доллин. Бу булды инде мәт ләзим кагыйдәсе. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ан ла илаха илля анта ва астагфирука ва атубу илейк.